башкорт теле иманлы тел. Без бұл дүнияға келгенде ойламаған бит туган жерде, туган телде. Аллаһ субхана ва тағала бізге ниғмет итеп берген, ошу туган жерде, ошу башкорт телен берген. Biz бурыслы ошу башкорт телен, туган телебізді хакларга, балаларыбыз һөйләшергә тиеш ошу телдә. Туган телен оныткан ул Аллаһты онытуга тиң. Шантага әйтер инем, безнең башкорт теле ул Коръән теле. Коръәндәге бүтән булган хәрефләр башкорт телендә дә бар. Башкорт телендә үз туган телендә һөйләшкән кеше Коръәнде дөрес итеп укый ала, дөрес итеп ятлый ала. Үз туган телеңдә һөйләшү, үз туган телекте хаклау ул имандың бер билгеһе.